Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының бәйрәм чыгарылышы, студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Каяда барасыда юк чыктым, подъезддан ялы кесем монда. Ишек алды уңайлыкларын президент килеп күрде. Быел Казанда ничә ишек алды төзекләндерелү турында Фәрүзә Мәҗитова. İcatqa hoşin teşri yaşlar. İşten so'ng qolib, jırlaymiz, biyimiz. Bizning zaman yaşların yazraqdan ko'rib qaytdi. Kanal teatr qarşısındagi maydon bugun garmon mangına ko'mildi. Intertraditsion muzika festivalida bu yil kimlar bo'lqidi? Luciana Txulina bilan. Республика көне бәйрәмендә легендар КамАЗ-мастер трамплиннан оча. Такие грузовики могут себя показывать не только на международных ралли. Кремль янындагы автомотошоудан Илдар Сафиуллин. Республика көне уңайыннан оештырылган чаралар дәвам итә. Аларның күбесе узган, алда иң кызыклылары нәкъ 28 ел элек Татарстан Югары Советы дәүләт суверенлыгы турында декларация кабул итә. Бу уңайдан президент Рөстәм Миңнеханов Татарстан халкын котлады. Шушы вакыт эчендә республика күп милләтле халкы өчен җаваплылыкны үз өстенә алды. Татарстанлылар күчеш чорының кыенлыкларын җиңеп чыкты, социаль-икътисади һәм рухи мәдәни үсешнең яңа баскычына күтәрелде. Республика бүген илнең алдынгы төбәкләре сафында ышанычлы адымнар белән бара диелә президент кутлавында. Рөстәм Миңнеханов бәйрәм ролигын үз инстаграмында да урнаштыра. Әлеге 1 минутлык видеога Татарстанның горурланырлык эшләре сыйган донлыклы КамАЗлар, авыл хуҗалыгы, IT, нефть химиясе һәм әлбәттә иң мөһиме алтын куллы һәм киң күңелле кешеләр. Бу еллар эчендә ирешелгән уңышның нигезендә Татарстан халкының тырышлыгы без бүген махсус язма да әзерләдек. Ул 90-нчы еллардан алып бу көнгә кадәр республиканың нинди олы юл үтүендә тасвирлы, әйдәгез искә төшереп матур үзгәрешләргә хозурланыйк. Мы счастливее очень многих, и, пожалуй, богов сильней. Если землю творили боги, мы творим города на ней. Город нас переживет, городам не страшны года. Смелость города берет, смелость города берет, смелость строит города. Да-да-да, смелость города берет, смелость города берет, смелость строит города. Не зовите нас чудаками, вспомнит кто-нибудь стариков, кто закладывал первый камень нестареющих городов. Город нас переживет, будет он молодым всегда. Смелость города берет, смелость города берет, смелость строит города. Да-да-да, смелость города берет, смелость города берет, смелость строит города. Үзгәрешләрне 1 минутта гына күрсәтеп бетерү мөмкин түгел. Әлбәттә, әйтик, бүген башкалада, мәсәлән, Дубравный метро станциясе дә ачылды. Ул 11-нче җир асты тукталышы. Кичкә метро 100 мең кеше ташыса, бүген әлеге сан инде 5%-ка артачак диләр. Яңа станцияны беренче булып Айза Шаймарданов та күрде. Метро станциясы ачылганчы ул җирле халык биредә җыела башладылар. Бу вакыйганы инде 5 ел көтә. Бик тә кирәк. Транспортлар бик узак җире метро белән бик тиз генә барып җитәргә була, любой остановка, любой җиргә. Беренче пассажирлар Рөстәм Миңнеханов белән Минтимер Шәймиев алар Дубравный станциясеннән Җиңү проспектына кадәр поездда үтте. Казанлылар да бушлай барды. Каратып төзеттек бу. Үстән без 10нчы этажда яшибез. Зорга 88-дә. Каратып төзеттек бушны. Метро станциясе өчен мәгънәсендә уникаль, ул иң сайы да җир астыннан бары 18 метр тирәнлектә генә урнашкан. Шулай ук монда яңа технологиялар кулланылган. Банк картасы белән дә проездга түләп була. Монда бик күп безнең видео наблюдение
Яңа метро станциясы шушынды яқты төстә ясалган, аның дизайны ачык гранит стилендә. Ләкин бер генә сорау. Метро станцияның исеме Дубравная бер телдә генә. Имәнлек дигән сүз биредә бер җирдә дә очрамады. Дубравная станциясы белән Казанның беренче метро линиясе төзелеше тәмамлана. Шушы урыннан Сахаров урамы ягына таба яңасы сузылачак. Алла берсә, икенче линияны эшли башладык. Киләчәктә дә шәһәребездә зур үзгәрешләр булыр дип ышанам. Барыгызны да бәйрәм белән исәнлек саулык сезгә. Хәзер Казан метросында көненә 100 000 кеше йөри, яңа станция ачылгач, алар 5% хәле артачак. Айза Шаймарданов, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Казан үзәгендә Габдулла Тукай музее ишекләрен ачты. Аны шагыйрьнең 130 еллык юбилееннан соң төзекләндерә башлаганнар иде. Хәзер ул иске Татар бистәсендәге иң матур йортларның берсе дип әйтергә мөмкин. Бер елдан артык ябылып торганнан соң бина һәм аның эше ничек үзгәргән соң бу хакта тулырак алдагы материалыбыз. Театр күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка нурга илтә. Кичә төзүчеләр гөр килгән, бүген киләп шигырь укыйлар. Чиреп беткән тәрәзәләр урыннан яңалары, нигездә диварлар да ныгытылган. Музейда экспонатлар арасында халыкка бары тик бәйрәм көннәрендә генә күрсәтелә торганнар да бар. Мисал өчен менә бу Габдулла Тукайның Кара савыты шагыйрьгә аны Санкт-Петербургта булган вакытта бүләк итәләр. Бүген яңартылган музейны Рөстәм Миннеханов белән Минтимер Шәймиев карады. Үзләре дә сизмәстән җырга кушылалар. Төзекләндерү 140 миллион сумга төшкән. Төркиянең Анталия шәһәреннән якташларыбыз музейны күрү өчен махсус кайткан. Рәхәтләнеп килдек тә һәм инде шунда бик матур күргәзмәләрне карап, бик матур итеп таныштык, Аллага шөкер. Миңа менә шәхсән шушы театрга багышланган җире ошады, чөнки башка экспозицияләрдә ремонтка һәм реставрациягә булган вакытта ул төрле заллар буенча чәчелгән иде. Бу экспозициянең идеясе, концепциясе һәм башкарылуы барысы да үзебезнең республика кешеләре тарафыннан башкарылды. Биредә Тукай үзәгендә оештырылды. Тукай үзәгеннән төрле елларда, төрле телләрдә нәшр ителгән Тукай китаплары тупланды. Тукайга багышланган, аны өйрәнгән фәнни китаплар тупланды. Рөстәм Миннеханов Тукай музейына туристларны җәлеп итү максатын куйды. Руслан Судинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бәйрәм ишегалларына да барып җитте. Аларны төзекләндерү өчен быел республика бюджетыннан 1 миллиард сум акча бүленгән. Ямашев урамы 74-нче йорт алды да танымаслык булып үзгәрә. Уңайлыкларын бүген президент Рөстәм Миннеханов та барып күрде. Казанда тагын күпме ишегалды яңарачак соң бу хакта тулырак Фәрүзә Мәҗитова. Спорт белән дә шөгыльләнәләр, уйныйлар, җырлыйлар. Янәшә йортларда яшәүче күршеләр хәзер ишек алдында ешрак очраша. Моннан китәсе килми. Кая барасы да юк, чыктым. Подъезддан ялый кесем монда. Теперь у меня возможность всем заниматься. Чәчәккә күмелгән ишек алдын Рөстәм Миннеханов та килеп күрде. Яңа футбол мәйданчыгы, урам китапханәсе, спорт зонасы. Монда ук кул эшләнмәләре күргәзмәсе. Гөлсинә Бәшәрова үзе чиккән Кол Шәриф рәсемен президентка тапшырды. Президент та бүләксез килми. Россиянең ат казанган артисты Альберт Асадуллинны җырларга чакырган. Йортларның берсендә яшәүче Равил Гатиятуллинны президент Бөек Ватан сугышы вакытында күрсәткән батырлыклары өчен фидакар хезмәт медале белән бүләкләде һәм һәркемгә теләкләрен юллады. Монда зур хезмәт кергән. Монда управляющий компанияда, республикада, шәһәрдә һәм шушы урынны яратып, саклап, гел бергә очрашып күрешергә насип булса. Монда хәзер уенда кызыграк, кояш та яктырак җылыта кебек. Әлеге уңайлыкларны өлге итеп алып, быел Казанда 430 ишек алдын ремонтлау планлаштырыла. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер исәниләргә дә, әбиләргә дә ял итәргә урын бар, сабыйлар туа тора. Очраклылык мәллә берәр сире бармы, әмма ел сайын республика көненә бәбиләр күбрәк һәм әлбәттә тизрәк туарга ашыга. Бүген республика буенча инде 100дән артык сабый дөньяга килде. Әле көн тәмамланмаган. Әти-әниләрнең шатлыгын безнең хәбәрчеләребез дә уртаклашты. Фәрдиевләр гаиләсендә көтеп алынган вакыйга 30 август иртәсе аларга тагын бер мәхәббәт җимешен бүләк итә. Хәзер аларның уллары гына түгел, кызлары да бар. Без бик шат. Именно
Самое главное, сол саламат болсын енді. Сабыр болсын. Әни кішінің кәйфі яхшы, Диләрә исемле кызчык сәламәт булып, иртәнге 6-да якты дөньяга аваз салган. Алла берсә, без аны Казан шәһәренең гарылдыгы булыр дип өметләнәбез. Мананиклар тагын бер ир балага байды, абыйсы Радионга иптәшкә Георгий туды. Я очень ждал братик. Наконец-таки он появился. Бәхетле әти белән әни өчен иң мөһиме баланың сәламәт һәм илгә лаеклы кеше булып үсүе. Будем надеяться, что он прославит республику. Я хочу, чтобы он был достойным человеком, достойным мужчиной. Как звезд нет, не жду. Бәйрәм көнне Казанның 4-нче балалар тудыру йортында барлыгы 13 бала дөньяга аваз салганы, 7 кыз һәм 6 малай. Мы надеемся, что эти дети станут гордостью нашей республики, что родились они на радость, на счастье родителям. Гөлназ Дөньятова, Ольга Нестерова, Яңа Гасыр каналы. Чаллыда чәчәкләр фестивале әлмәттә Чеховка һәйкәле бәйрәм бөтен республиканы кулашлый, тантаналарның иң күңелле мизгелләре безнең күзәтүебездә. Шаллы бүген гөлләргә күмелде. Хәсән Туфан урамында әкияти композицияләрне автокала оешмалары ясаган гүзәллекне күрергә халык күрше шәһәрләрдән килә. Матур бик күңелле, бик кызык. Тагын шундый бәйрәмнәр булып торсын, безне авыл кешеләрен гел барып күрсәтеп торсыннар шундый бәйрәмнәрне. Күңелле, шундый игътибарлы белән ясалган бөтен композициялар. Җиңү паркында Бөек Ватан сугышының 11 каһарманы истәлегенә һәйкәл ачылган сынчы Вадим Ихсанов ясаган. Соңрак Сидоровка бистәсе урамнарыннан автомобильләр узды. Әлмәттә бәйрәм уңаеннан Антон Чехов сынын ачтылар. Ул хәзер шәһәр халкын атлы каретада каршы ала. Сын бакырдан куелган беренче сыйныфка баручыларга портфельләр, ярминкәгә килүчеләргә татлы бүләкләр. Татулыкта, бергәлектә, матур итеп, рәхәт итеп яшик. Бүген Зәйдә капиталь ремонттан соң сырхаухана белән диагностик үзәге ачылды. Республика программасы буенча 50 миллион сум акча бүленгән. 6 яшь балалар бакчасында икеләтә бәйрәм бинаның түбәсен алыштырганнар. Хәзер эше дә, тышы да төзек. Түбән Камада хезмәт коллективлары шәһәр буйлап үтә. Бу шәһәрдә иң көтеп алынган чара. Аның карага килүчеләр берничә чакрымга сузылган. Нурлатлар шәһәр паркын гөрләтте, җырлый да алар. Көчтә сынаша. Шулай да һәр районны җырлы сәхнә берләштерә. Руслан Сундинов, Филиза Хамидуллина, Ирис Хабибуллин, Ишат Әюпов, Рамиз Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Галискар Камал театры каршындагы майдан бүген гармун моңына күмелде. Монда уйнагыз гармуннар фестивале гөрли бүтән Татарстаннан җыелган милли коллективлар гармун моңы белән халык күңелен яулады. Гармун телләрен бейтүче бу ustalar Сормоннан фестивальне 30 ел дәвамында бер тапкырда калдырганнары юк. Һәр вакыт шулай булыр. Уйнап торыйк, гөрләп торыйк. Рафаэль Гыйләҗев өчен гармунны иң кадерле дусты, алар инде 50 ел бергә. Кадерләп карап кына торам, үзем белән бергә картая. Киресенчә, картаерга ирек бирми дип шаярталар бирде. Әлмәт районыннан килгән Сәрвиназ ансамбле лаеклы ялда булучыларны туплаган. Коллективта элекеге укытучы да, хисапчы, сыер савучы да бар. Араларында бердән-бер асыл егет иртеп ябыштыручы. Профессионал түгел мин, конечно, үзем. Шуңа да уйнарга яратам инде. Бүтән мәйданны гүрләтеп агалган гармун тавышына биимичә түзеп буламыни. Фестиваль берничә буын гармунчыны тәрбияли. 14 яшьлек Азамат өчен ул беренче тәҗрибә булса, Евгений Кукарев ветеран. Бүген дә ул сәхнә түрендә. 600 катнашучы, 80-нан артык коллектив, алар төрле районнардан һәм төрле милләт вәкилләре. Әмма бөтенесен гармунга мәхәббәт берләштерә. Гармун яши икән, димәк, мондый фестивальләрдә гөрләячәк дигән сүз. Лейтенант Фулина Мирзалишев, Яңа Гасыр каналы. Олар гармунны да уйната, үзләре дә тыпырдап бии. Бүген безнең заман фестивале Казан сәхнәсенә чыкты. Ши яшьләр фестивале ел саен яңа талантлар ача. Алар белән Нияз Рахман аралашып кайтты. Җырлыйлар, бииләр, халыкны шаккатыралар. Безнең заман яшьләре фестивале Казан сәхнәсендә Дани Зайнуллин үзен җырдан башка күз алдына да китерә алмый. Җыр ярдәм итә, эшемдә дә җырсыз берничек тә булмый, мөмкин түгел эшләргә дәрә кирәк. Это все сотрудники
предприятий нашей республики. Эшләр авыр булуга карамастан, эшче яшьләр иҗатка да урын таба. Бүген фестивальгә республиканың төрле районнарыннан 200-дән артык катнашучы килгән. Соңгы елларда безнең заман фестивале яшьләр арасында аеруча популяр. Эштән соң калып, җырлыйбыз, бийбез, шәхси вакытыбызда. Шулай туры килә инде безнең. Алар илгәре катнашканда, фестиваль, конкурс узганда, алар зона буенча үзләрне күрсәтәләр. Сәхнә артында өчен профессионал артистлар кебек дулкынлану бит күбесе алар бөтенләй башка юнәлештә эшли. Алар гади тормышларында сәнәгать тормагында эшли, берәүләр заводта, икенчеләр фабрикаларда. Бүген исә алар сәхнәдә артистлар кебек үзләренең барлык булган сәләтләрен күрсәтәләр. Эшче яшьләрнең чыгышларын Камал театры янәшәсендә меңләгән кеше тамаша кыла. Катнашучылар өчен бу зур имтихан, чөнки халык аларга бәяне өчен артистларга кебек куя. Күңелгә үтеп керәмесең? Керә. Бигәйбәт җырлыйлар, бигәйбәт, молодцы. Безнең заман яшьләре өчен моннан да зур бәя булуы мөмкин дә түгел. Җиңүчеләрне исә жюри вәкилләре быелның көзендә билгеләячәк. Нияз Рахман, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Бар милләтләр бер майданда мәдәният бизәкләре дип аталган этноконфессияләр фестивале бүген бөтен Россиядән килгән иҗат коллективларын бергә туплады. Монда күп милләтле Татарстанның барлык төрлелеге чагыла. Татар, рус, бурят, азербайҗан, чуаш һәм башка милләтләр. Алар җыр-бию сәнгать үрнәкләрен, традицияләрен, кул эшләрен тәкъдим итте. Фестивальдә катнашучылар белән президент аралашты һәм мондый дуслык татулыкның кадерен белергә чакырды. Татар музыкасы башка яңгырашта. Казан Кремлендә бу минутларда да Тат Культ Фест гөрләтә. Монда программаның кызган чагы, тамашачылар да бермә-бер күп, казанлылар да, кунаклар да төрле стильдәге музыка һәм әлбәттә җырлар тыңлый. Безнең белән элемтәдә Кабат Айзат Шаймарданов. Айзат, бу фестиваль истә калырлык булыр микән соң? Айлекеш Фәнис хәзер вакытта менә музыка, рок музыка дәвам итә. Бу рок сәхнә төп сәхнәләрнең берсе Шүрәле Мәскәүдән һәм менә шушындый милли көйгә нигезләнеп, ул шушындый заманча музыканы халыкка әйтә һәм халык дәртләнеп чыннан да монда әйтергә кирәк, халыкка монда алышынып тора. Һәр яңа төркемгә халык теге майданнан икенче майданга күченеп тора. Әйтергә кирәк, Тат Культ Фест. Бу инде сәгать 12-дән башланды һәм шушы зур фестиваль 10 майданчыкны күз алды. Монда ирекле рәссамнар да, әйтергә кирәк, язучылар, шагыйрьләр, кино сөючеләрнең бөтенесенең мәйданы бар. Музыканыкы 3 сәхнә, фьюжн, электроника менә хәзер икенче Кремль икенче ягында ул башланып китте. Һәм дә исә шушы рок фестивале. Әйтергә кирәк, кичкә таба президент әлегә Тат Культ Фест буенча экскурсия үткәрелде аңа һәм ул шушында ук иҗат әһелләре белән аралашып чыктыгыз, берничә үзекне карап үтик. Һәрбер кеше үзе теләгәнчә маршрут төзи ала. Һәм теләсә көнбатышта теләсә көнчыгышларның барысы да 20-25 яшьлек яшь перспектив рәссамнар. Тат Фест Культ әле дәвам итә һәм әле ул хәзер иң яхшы, иң кызган чагы гына була һәм шушы мизгелдә сәхнәдә Австралиядән Зуля Камалованы көтәләр. Икенче сәхнәдә исә Әнвәр Исмаилов Кырымнан чыгыш ясый. Шуңа да иң кызган чагы менә шушы фестиваль дәвам итә һәм ул салют белән тәмамланырга тиеш. Фәнис. Рәхмәт Айзат, турыдан-туры элемтәдә Казан Кирмәнендә узучы Тат Культ Фест фестиваленнән Айзат Шаймарданов иде. Президент кубогы кая китә? Бүген Башкала ипподромында традицион ат чабышлары узды. Гомуми фонд 10 миллион сумга якын. Тамаша кылырга Рөстәм Миннеханов та килгән иде. Чиста токымлы чабышкылар арасында быел яңа җиңүче. Тамаша мәйданыннан Алмаз Гыфиятов. Ипподромга килеп керүгә халык зур тәрәзә ягына агыла, биредә чабышкылар өчен акча кабул итәләр. Кемдер бәхеткә ышанса, кой берәүләр ел саен күзәтеп, һәр атның нәрсәгә сәләтле булуын ачыклыйлар. Елда карап барам, ставка куям. Менә һәр 5нче атка куйдым. Менә минем ат беренче килде. Һәр менә 9нчы заезга куйдым. Ансы тоже призовой. Атларны яратам, күп вакыт тотам. Аларны мин сизәм, аңлыйм аларны. Алар бит аңлыйлар алар, кайсы икәнен. Ләкин ярышта барысы да көтелмәгәнчә, хәтта тәҗрибәле ат табына. Ярыш төгәлләнмичә нәтиҗәне фаразлап булмый. Ат чабышларына акча кую традициясе ерак 17нче гасырларга барып тоташа. Әгәр дә ул вакытта моны бары тик байлар гына башкарган булса, хәзер һәр кемнең кулыннан килә торган гамәл. Әгәр дә кесәгездә ким дигәндә 30 сум акча бар икән, димәк сез теләсә кайсы атка акча салып, инде ниндидер билгеле бер җиңүгә ирешергә мөмкин.
Иң көтеп алынган чабыш президент кубогы. Быел әлеге титул өчен 12 чиста токымлы ат көрәште. Шуларның икесе Татарстанныкы. Алар 3 миллион сумлык бүләкнең кемгә эләгәсен ачыклый. Соңгы 2 елда җиңүне Чечняга Рамзан Кадыров атлары алып китеп барды. Быел исә кубок Казанда кала. Князь Юсупов токымлы ат финиш сызыгын беренче үтә. Класса лошади очень велик. Беренче чиратта атның әзерлеген билгеләп үтәр идем. Бер ай элек кенә Краснодар шәһәрендә җиңеп кайткан идек. Хәзер дә Чечня атларын артта калдыра алдык. Балалар ярышы арбага утырып чабышулар һәркем күңеленә хуш килгән тамаша кыла алды. Илдә генә түгел, бөтен дөньяга танылу алган атлар әлеге бәйрәмнең чын мәгънәсендә төп геройлары иде. Алмаз Гафиятов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Инде чабышкы атлардан тимер атларга күчи. Казан үзәгендә бүген КАМАЗлар очты. Мотоцикллар бер тәгәрмәчтә йөрде, җиңел машиналар бер тигез хәрәкәттә итте. Автотомаша 1000 еллык майданына 10 мең томашачыны җыйды. Данлыклы КАМАЗларның трамплиннан сикруын Илдар Софиуллин күреп кайтты. Чиксез чүлләрне, тау ташларны, сазлыкларны ярып чыгучы КАМАЗлар өчен асфальт кына кыздыру берни түгел кебек. Бүген исә йөрергә түгел, учарга булган. Менә ул Кремль янындагы автомотошоуның иң дулкынландыргыч мизгелләре. Легендар КАМАЗ мастер командасының элеккеге ретро составы нәкъ менә хәзер бирдә чыгыш ясый. 30 ел элек алар беренче тапкыр Дакар раллиенда чыгыш ясаганнар иде. Ягъни алар кымлы юлларда гына түгел, асфальтта да үзләренең тиңдәшсез буларын исбатлый. Эдуард Николаев бүген төп максат җиңү түгел, шулай да дулкынлану көчле ди. В этом году команде Без монда узыш техникаларын нәрсәгә сәләтле икәнен күрсәтергә тырышабыз. КАМАЗ мастер команд узышчылары белән Рөстәм Миниханов таралышты. Йөк автомобильләреннән соң мәйданга җиңел машиналар чыга. Алар артыннан мотоцикллар кузгала. 1000 еллык мәйдан гадәти булмаган көчле техник тавышына һәм төтен исенә күмелгән. Рөстәм Фәтхетдиновда беренче тапкыр чыгыш ясый. Шатлану бар, чөнки бик горур шакырларым өчен. КАМАЗ мастер бик әйбәт йөри. Бик шаты, бүтәнсе бәйрәм белән. Сабантуй безгә бик шат инде. Кремльнең тирә-юне бүген Казанда иң күп тамашачыларына җыйды, тәэсирләре тагын 1 елга җитәчәк. Илдар Софиуллин, Александр Вальнов, Ильшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Пирамида күңел ачу үзәгендә дә бәйрәм ахырына якынлаша. Монда Булгар радиосы концерты бара. Бу минутларда анда минем коллегам Айгөл Бәдретдинова да эшли. Айгөл, нинди җырлар тыңладыгыз? Кайсы башкаручыларның сәхнәгә чыгуын көтәсез хәзер? Все тайдалар. Концерт ахырына якынлаша, димәк аның иң тәмле, иң кызган чагы. Бу минутларда сәхнәдә Ришат Тыкматуллин чыгыш ясый. Аның чыгышын тыңларга тәкъдим итәбез. Ришат Тыкматуллин, Раяз Фасыйхов, барлыгы 30-дан артык башкаручы. Бүген Пирамида күңел ачу үзәгенә 1000-нән артык кеше килгән һәм күргәнегезчә бер урындыкта бушап тормый. Бу минутларда минем яныма Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов килергә тиеш иде. Әлегә ул үзенең чыгышына әзерләнә, күрәсең, соңга кала. Инде концерт турында әйткәндә берничә минут элек кенә Багапов фестивале лауреатлары Гөлсирин Абдуллина, Азат Абитов чыгыш ясадылар. Яшь төркемнәргә килгәндә Зәйнетдин дигән төркемне билгеләп үтәсе килә. Алар уен кораллары ярдәмендә шактый гына дәртле биюләр һәм музыкаль әсәрләр күрсәттеләр сәхнәдә. Айдар Галимов безнең яныбызга якынлаша. Айдар әфәнде, бәйрәмнәр белән сез исәнмесез? Ерак араны якын итеп килдегезме? Республика көне белән кутлагыз әле халкыбызны. Мин чынлап та бик шатмын шушы көнне Татарстан җирендә булуыма. Ничә еллар инде бу зур вакыйга бөтен Русия дәрәҗәсендә. Чөнки Татарстанның суверенлыгы, Татарстанның республика булып яшәве, ул Татарстан өчен генә мөһим түгел. Ул барлык субъектлар өчен дә, барлык халыклар өчен дә. Татарстанда читтә яшәгән татарлар өчен дә һәм башкортлар өчен дә, башка милләтләр өчен дә мин уйлыйм бүген зур бәйрәм. Рәхмәт сезгә, бик зур уңышлы чыгышлар. Дәниз, концерт ахырына якынлаша. Айдар Галимовның чыгышын без дә тыңларга кушылабыз. Рәхмәт Айгөл, турдан-туры эфирда Пирамида күңел ачу үзәгендә Булгар радиосының турдан-туры трансляциясеннән минем коллегам Айгөл Бәдретдинова иде. Республика көне менә шундый хәбәрләргә бай булды. Уңышлар сезгә. Без исә инде исегезгә төшерәбез. Кичке сәгатендә бәйрәм салюты булачак. Уңышлар.
Компания «Татнефть» поздравляет всех татарстанцев с Днем Республики. На нашей благодатной и щедрой земле живут и работают талантливые и трудолюбивые люди, которые вносят свой достойный вклад в развитие и процветание республики. Желаем многонациональному народу Татарстана добра, взаимопонимания и благополучия. С праздниками вас! Говорю тебе, клад ищут. А может, шпионы? Эй, дяденька, что вы тут делаете? Клад ищете? Ну почти. Завод тут будет новый, химический. Может быть, вы еще на нем работать будете. Я был тогда совсем как ты, даже представить не мог, что проработаю на этом заводе 40 лет. А я представляю. Казань-Оргсинтез. Сила традиций. Хотите узнать что? Читайте новости в интернет-газете «Реальное время». Хотите знать почему? Читайте аналитику в интернет-газете «Реальное время». Хотите узнать подробности? Читайте эксклюзив в интернет-газете «Реальное время». Новости, аналитика, эксклюзив. Реальное время.рф для лиц старше 16 лет. Белка кибетендә арзан бәяләр вакыты. Август азагына кадәр туннар җәйнең соңгы ташламалары белән. Бу вакытны кулыгыздан ычкындырмагыз. Белка, Татарстан урамы 7. Быел Татарстанда телефон элемтәсенә нигез салынуга 130 ел була. Республика элемтәчләренең данлы мирасын дәвам итүче Тателеком элемтә компаниясе Татарстанлыларны республика һәм Казан шәһәре көне белән тәбрик итә. Якыннарыгыз белән һәр вакыт элемтәдә булыгыз. Сезнең Тателеком. Мәскәү Каршал! Рифат Зарипов Башкалада беренче тапкыр. Сез яраткан җырлар, шәп мәзәкләр. 15 сентябрь Music Hall концерт залы. Татар җыры эстрада фестивале Мәскәүдә. Динә Гарипова, Данир Сабиров, Чулпан Юсупова, Әнвәр Нургалиев, Илмира Сулейманова, Айдар Галимов, Элвин Грей, Ришат Төхватуллин, Филюс Кахиров, Гүзәл Уразова һәм башкалар. 11 ноябрь Дәүләт Кремль сарае. Ришат Төхватуллин үзенең өр-яңа утсыз төтен дигән концерт программасы белән сезнең төбәктә 13 сентябрь Җәлил, 14 Азнакай, 15 Мөслим, 18 Бөгелмә, 19 Баула, 21-22 Лениногорск, 24 Чистай, 25 Алабуга, 26 Зәй, 27 Сәлмәт, 30 сентябрь, 1-2, 3 октябрь Йоршалла, яшиклеwe 6+. Айдар һәм Алмаз Юнусовлар игезәкләр шоу программасы белән Татарстанда. Сарман, Җәлил, Лениногорск, Минзәлә, Актаныш, Зәй, Менделеев, Алабуга, Йоршалла. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үзешен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң һава торышы чыгарылышының иганичесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Август аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта алмашынучан булытлы һава, температура 22 градус. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә. Циклон тәэсирендә иртәнге сәгатьләрдә урыны белән яңгыр яву көтелә. Яшен булу ихтимал. Төньяк чыгышта температура 22 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензәлә, Менделеевскида көн кояшлы булачак. Шулай да урыны белән бераз явым-төшемнәр көтелә. Ял көннәрендә явым-төшемнәр арта, көндез уртача температура 22 градус. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта булытлы һава. Җилкен батыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә булытлы һава, иртәнге сәгатьләрдә яңгыр яву ихтимал. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда кояшлы һава торышы көтелә. Температура 24 градус. Халык сынамышларына ышансак, август ахырында яңгырлар аз булса, сентябрь җылы, ә кыш салкын булыр диләр. Иң мөһиме салкын җилләр күңелегезне ишетмәсен. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Росбанк Societe Generale халыкара дәрәҗәсендәге Россия банкы премиальный пакеты ул акчаларны кулай шартларда урнаштырып, югары һәм уңайлы хезмәт күрсәтүне тәэмин итә. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Һава торышы чыгарылышының иганичесе Фармте клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз Европа стандартлары буенча аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 292 66 77.
Баш калабыз Казанда алмашынучан болытлы һава көтелә. Температура 25 градуска кадәр. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 760 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чатымлылыгы 60%. Җирнең магнит кара тыныч. Татарстаныбызда яшәүчеләрне бәйрәм белән диеп дәшәбез. Әлеге матур бәйрәм республика көне белән тәбрик итү күңелле дә, горурлык та, чөнки без Татарстанда яшибез.